Аммалыгар кинеге тенүләһеттер олохтоохторы кытта көрүстүләр терәһингән маттан төрүттәх режиссердар Дмитрий Давыдов, Степан Бурнашов, оны Евгений Николаев кытымнылар. Бу күн улус кенетин быстапката турда ылжыттыр Евгений Николаев Куку, Дмитрий Давыдов Река, этен Евгений Николаев Эгөн кинелерин көрдүләр. Манитен улуска тустаһага салгы сайдаргар багасыналарын анал стендагы суруян каллардылар. Терәһин бир өрүләк сонунун режиссер Дмитрий Давыдов хитинерде ол курдук 2-нче бир балта салган, аммага народтар кәрдләренагы кине бестебә ытылыга. Тимон эме шөбелһәм барымыз бамма бутыгар хүддәк потенциаллах Лохан международный кинофестиваль оңлы хүддәк середы дута болар ген токуйдамыз манда фестиваль оңрарыгына үткен әдебиеттен дарханга пиппет аны да анан әлдә Николай Архипович таңлыдон әмәтеті не тәжібді, оны әмәтеті гәбді. Оны тон дарханеме хөп жеді, оңрықайын еді. Онын тон бұл 2-нче хүдбі 6 ғылғырлы бәлімденен ол фестивалі оңрық бүтенерін әбет.